Qaynar hit, qaynar hit. Bulgar radiosunda. Qaynar hit, qaynar hit. Bulgar radiosunda. Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Шимбә иртәнге сәгать 10 ТНВ каналында Qaynar hit тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айсылу Габдинова. Татар эстрадасының иң кайнар хитлары белән танышырга, яраткан җырчыларыгыз өчен җан атырга әзер булсагыз, без башлыйбыз. Әйтерсең лә, парадларда үтте. Тиздән, бик тиздән бу җыр кабаттан актуаль булачак. Шымырта алмагач та сириндә чәчәккә күмелде. Имтиханнар башланды. Кемнәрнеңдер укырга теләкләре тәмам бетте. Димәк, соңгы кыңгырауны бәйрәм итәр чак җитте. Бу бәйрәмне безнең хит-парадта катнашучылар ничегрәк үткәргән соң? Мәктәптә елларын сагыналармы? Мин сезгә барысын да сөйләрмен, тик башта җырчылар өчен тавыш юлау тәртибен аңлатам. Моның өчен шалтыратырга да SMS хәбәрләр юлларга да кирәкми. Бар тик Болгар радиосының рәсми сайтына кирип, тиешле язманы табып, үзегез теләгән кеше өчен тавышыгызны калдырырга гына кирәк. Шартлар гади. Ләкин шул шартларның ничек үтәлүеннән монда катнашучы хитларның язмышы хәл ителә. Ярый узакка сузмыйм, башлыйбыз. Бүгенге кайнар хитне Ландыш Нигъмәтҗанова белән башлап җибәрәбез. Хәзер инде үзе 4 сабый үстерүче Ландыш мәктәп елларын бар тик яхшы яктан гына искә ала. Уку миңа һәр вакыт җиңел бирелде. Әллә ни тырышканымны да хәтерләмим ди ул. Шатлыклы да, моңсу да булган соңгы кыңгырауны исә сыйныфлары белән зарыгып көтеп, гөрләтеп уздырып җибәргән алар. Сыйныфташлардан да уңдым мин ди Ландыш. Без дә уңдык бит Ландыштан. Тавышлар юламыйча булмас. Димәк, яңгыр булып киләм җыры белән Ландыш Нигъмәтҗанованы каршы алыгыз. Яңгыр булып яуам, юлыңны каплар өчен, бит очыңа тамам, җылымны тыяр өчен, синең янда булам, күңелең назар өчен, күзләреңнән үбәм, син мине сизәр өчен. Беркем белмәс, мин үземне юатам, беркем күрмәс, күзләремне яңартам, беркем сизмәс. Ничек сине
Яңғыр болып яуам Диландыш Нигмаджанова. Ол хит парадыбызның 4-ші атнасына жіп жіберді, әліге ол турнир таблицасында 5-ші орында. Алда әлі бізні 9 жыр, башқарушылар турында қызықлы мәғлүмәтләр һәм яхшы кәйф көтә. Біздің білен бұлығыз достар, бірде өкінмәсіз. Келесі қатнашушыларыбыз эстраданың ең матур парларының бірсі Рафил Жәләлиев білән Эльмира Гыйльфанованы да тәртиплі, яхшы оқушылар болған деп мақтай алабыз. Икісі де мәктәптә 4-5 оқыған алар. Жырға мәхәббәтләре мәктәп елларынан ук килә икән. Музыка дәресләрен бер дә калдырмыйдык дип сөйләде Рафил белән Эльмира. Аеруча яратмаган фәннәрдән Эльмира шунда ук физкультураны атады. Әтием укытайды безне. Тик шын күңелдән сөймәдем мин ул дәресне дип искә алды. Рафил исә рус теле дәресен яратмаган. Яз көне бигрәк тә ди. Гомумән урамга күләш кояш чакырып торганда кемнең генә укыйсы килә икән ул. Сабакта утырга теләк булмаса да, матур җырларны барыбыз да ярата. Бигрәк тә Рафил Эльмир башкаруындагы яраттырганым син кебекләрен. Тыңлыйбыз, сыкланабыз һәм тавыш бирәбез. Күзләреңә карыймын, яратуың аңлыймын, сөюләрне юк димә. Кочагыма керәле, бер яратып бәле, хисләреңә юк димә. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Күңелемдә син генә тик бер генә, җанымның син яртысы. Йөрәгемнең ялкыны, сөюләрнең ташкыны, син җанымның җылысы. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Янәшәңдә булыйм мин, бәхетләрем икән син. Алтыным син көмешем, син бит минем бер генә, насыйп ярым син генә, үземә тиң өлешем. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Йөрәк ясуымда син, йөрәк януымда син, сөюләрдә адаштырып яратырганы да син. Йөрәк ясуымда син, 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 син. Йөрәк януымда син,
Эльмира Гөлфанова, Рафил Жәләлиев бір-бірсіне яраттырғаным сен деп назлы етіп дәшәлер. Әжірінің қойда төшірілуіне иғтибар еттіңіз ме? Түркияда, Истанбулда. Бигрәк матур пейзажлар. Көбігізнің аларға қарағай шуында барасы келгендір. Мәселен, мен тапшырудан соң кетер едім. Әліге бұл мүмкін түгіл. Шуңа клипні қарайбыз да өзі шуында ерген кебек тұябыз. Әм тауышлар ебейбіз. Әқойнар хитнің шираттағы қатнашушысы Арсен Камакаев мәктәптә 4 һәм 5 билгеләрне генә укыган. Физкультура дәресен айыруша ярата идем. Спортның берничә түрі буенча мәктәп җыелма командасының капитаны булып та йөрдем әле дип сөйләде ул. Бүген хит-парадларның алдынгы баскычларында булса да, музыка дәресен яратмаган җырчы. Анда миңа ошый торган җырлар өйрәтмиләр иде үзе. Соңгы кыңгырау бирәмен исә сыйныфташлары белән табигатьтә уздырган алар. Мәктәпне сагынмыйм. Хәзер мөмкинлекләр күбрәк дип әйтеп куйды ул. Әбе сине сагынды Арсен. Карашыңнан гөлләр тамаҗыры белән хит-парадыбызга рәхимит. Uşak bulup süyü yana İkköv birge bulsak gına Bәхетлеләр biz dünyada Uşak jayıp, şat yılmayıp Atlısın sen mиңа таба Nur сибәсең син дөньяга Карашыңнан гөлләр тама Uşak jayıp, şat yılmayıp
эфирде кайнар хит тапшыруы дәвам итә. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм, хәзер тавыш бирү Булгар радиосы рәсми сайтына күчте. Анда сез тәүлеккә бер IP адрестан бер тавыш юлый аласыз. Һәм әйдәгез әле хәзер үк таблицага күз салып алыйк. Кем беренче урын өчен көрәшә икән? Шулай итеп, беренче урында әлегә Роман Плиханов, аккышлардан өйрәнегез тугрылыкка җыры 64% сезнең тавышларыгызны җыйган әлегә. Икенче урында Марина Карпованың Татарстан минем туган җирем композициясе 633 тавыш. Беренче өчлекне йомгаклыйлар Марат Галимов һәм Ленара Батталова дуэты. Менә шушы 3 композициясе беренче булырга көрәшә һәм исегезгә төшерәм, киләсе атнада без айга нәтиҗәләр дә ясаячакбыз. Һәм тапшыруыбызның темасына кайтып. Гүзәл Идрисова 25 майны мәктәпне инде күптән тәмамласа да бәйрәм итә икән. Дөньяга салган көне мәктәп белән хушлашу көненә туры килгән аның чөнки. Шуңа да соңгы кыңгыравымны бик яхшы хәтерлим ди җырчы. Мәктәп елларында иң активлар рәтендә булган ул. Концерт дисеме, конкурсмы, башка чарамы берсен дә калдырмаган. Аның нигә икәне, нигә шундый без җырының да безнең лидерлар өчлеген калдырмавын теләсәгез, тизрәк сайтыбызга кереп тавыш бирегез. Ул арада без сүзне Гүзәл Идрисованың үзенә бирик. Җитмисең безгә дибез һаман, шәмдә җитми безгә кирәктә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылысыз җитми йөрәккә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылысыз җитми йөрәккә. Бер җылысыз җитми йөрәккә. Сушит бигерәккә. Бер җылы сушит бигерәккә. Бер җылы сушит бигерәккә. Эх, туганнар, иксәң шул кадерле. Бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Без аларны гүя күрмибез. Яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез.
Гүзәл Идрисованың жырын тыңлап өттік, әліге ол 50 генә тауыш жиді. Дөресен генә әйткәндә, Гүзәлне Илнассыз кабул итәргә читенрәк. Аларны сәхнәдә, клипларда гел бергә күреп өйрәндерелгән. Баклар гаиләсе киләсе айларда Койнар хитта сездән яңа дуэтлар көтеп калабыз. Чираттагы катнашучыбыз Анастасия Макарова да кайчандыр яхшы укучылар рәтендә булган. Шуңа да мәктәп елларының бар тик яхшы якларын гына искә алды ул. Аеруча татар теле дәресләренә яратып йөргән. Мине укытучым бик ярата иде. Бәлки шуңадыр да. Хәтта татар теле буенча олимпиадаларда да катнаша идем мин, дип искә алды яшьче. Мәктәп белән хушлашуны бик көткән ул. Тизрәк зурлар тормышы белән танышасым килде. Бала чакта бер мин генә андый булмагандыр ул, ди Анастасия. Канат ныгытып, туган уядан чыгып китәргә ашкынучылар җитәрлек шул. Бүген исә Анастасия Елмай җыры белән безнең хит-парадның алдынгы позициясен алырга ашкына. Сезнең тавышлар гына кирәк, дуслар. Sen yaşarlı bir krak Yakızlap onğa soğa qarayım Yalma yaşa sirak Yalmayasın Liga giler Jilbezaksin bir krak Bir bulsa da Monsuz Şayarasın ellerdiler Az akşama girek Mina yarı kızık edim deyip Şayarmasın yürek Yalmayasın Liga giler Jilbezaksin bir grek Bir bulsa da Хөрмәтле телевизор караучылар, исегезгә төшерәм, күп санлы тамашачылар сорау буенча тавыш бирү Болгар радиосының официаль сайтына күчте. Әлеге чара тавыш бирүчеләр өчен уңай шартлар тудыру максатында ясалды. ВКонтакте шелтәрендә катнашучылар өчен атнага бер генә тавыш биреп булса, Болгар радиосының рәсми сайты аша 24 сәгать эчендә бер тапкыр тавыш биреп була. Шулай ук сайт аша тавыш бирү бушлай һәм теркәлүне таләп итми. Иң күп тавыш җыйган катнашучы абсолют җиңүче исеменә лаек була.
Әширатта сиңа келем жыры білән Динара Рәхимова. Мәктәптә оқығанда улы рус әдәбияты белән музыка дәресләренә яратып йөргән. Дәрес ушаса, аңа мин көннәр буе да әзерләнә ала идем, дип искә ала яшьчәрче. Динара апасы белән үскәнгә күрә тизрәк мәктәпне тәмамларга, зур булырга хыялланган. Башка бер дәрескә кермәячәгемне, улыма мәктәпне тәмамлау таныклыгын алгач кына аңладым, дип сөйләде ул. Ә хәзер аның җырында тыңлыйк. Şaşın kerek tügelede Hayaletke koyşak düzelmişe Seyirci betart kaçızeler Arabalıklarına Jiler koda Koyaş balkı jirine Jilede Düzelmişe kolak Simakile Varlıdık gelene anata Arabalıklarına Jiler koda Koyaş balkı jirine Jilede Düzelmişe kolak Simakile Varlıdık gelene anata Хит парадыбызны алга таба дәвам итәбез. Тиздән майның соңгы көннәре дә килеп җитте. Ничектер моңсу булып тора дигәр идем. Чөнки иң матур, иң ямьле ай май. Ләкин алда җиләкле, кояшлы, эссе җәй кара күзләргә ерак әле. Шул уй күңелне җылытып тора. Ә Койнар хиттәге җырлар сезне җәй айларында да шатландырачак. Ярый, вакытны ашыктырмыйк, бүгенге көнгә кайтыйк. Чөнки бүген атна җиңүчесен, киләсе атнада ай җиңүчесен ачыклыйсы бар. Шулай итеп, без Болгар милли премиясенең иясен беләчәкбез. Ярышның иң кызыклы, иң кызу вакытлары. Үзем дә бик зур кызыксыну белән нәтиҗәләр артыннан күзәтеп барам.
Сіз де дулқынланасыздар деп ойлаймын. Әліге башқарушыларыбызға әйләніп қайтық. Қойнар хитта қатнашушы Шираттағы матурпар Марат Галимов һәм Ленара Батталова бізге «Жырым бұл син» композициясын тәқдим етешек. Оңа қадар оларның да мәктәп тұрмышларына тоқталыйық әлі. Ленара гіл Бишкегіне оқыған. Оқырға шунды яратайдым мен. Айыруша тарих фәнін деп еске алды ол. Соңғы қыңғырауын ғына түгіл, мәктәпке тәугі тапқыр келген күнінде яқшы қатырлы жүрші. Сыныфларында 8 малайға 2 гіне қыз болған алар. Күңілі яшадықты Ленара. Марат есе тоттар тіліне мәктепбен болған. Имтихан 22 билеттан тұрайды. Барысында су көбігі шәрлік етіп ятладым. Кіруге билетні көруге әзір едім енді. Оқытушым әзірек болса да әзірленген қияфат шығар енді дегешкіне отырып тұрдым деп еске ала ол. Бүгін де олар сіздің көңіліні яуларға әзір. Марат, Ленара, рәхим етігіз. Öncesi bizariydi, yolga güller tüzariydi, hislerimle mine, eğer anlıyorsam, Бәхеттәмен белер идем, сөю назга төрер идем, яннарымда минем, азга гына калсаң, жырым бұл сен, мұңым бұл сен, бары миңа деген, ярты жаным, алсу таңым, сені ятқа бермәм. минем дә бит күңел синдә, йөрәк шыгар булып тибә, канатланып йөрим, күрсәм сине читтән. Hayalımны şın ituşum, tırmışımны jar ituşum, yazım bulsun gitme, gitme kalsın irkem, jarım bulsun, malım bulsun, bari miğa digen, yardı canım, al sultanım, seni yatqa birmem. Yarım bulsun, mamam bulsun, bari miğa digen, yardı canım, al sultanım, seni yatqa birmem, seni yatqa birmem, yatqa birmem. Шулай итеп Шираттағы жырны тыңлап уздык һәм 350 тавыш.
Бу дуэт ой жеңүчесе була алырмы, хөрмәтле тамашачылар, моны әле әйтергә иртәрәк, моны без тапшыру азагында гына беләчәкбез. Әлегә алар өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Булгар радиосы рәсми сайтына рәхим итегез, исегезгә төшерәм. Анда сез көненә бер генә тавыш юллый аласыз һәрбер IP адрестан. Мәсәлән, бер компьютердан, бер телефоннан сезнең тавышларыгыз анда кабул ителәчәк. Безнең киләсе башкаручыбыз Марина Карпова 2 кызыл аттестатка ия икән. Музыка мәктәбендә 9 класстан соңда аңа кызыл төсле аттестат биргәннәр икән. Бик тырышып укыган ул. Хәзер без аның җырына күчәчәкбез һәм әлбәттә сезнең тавышларыгызны да көтеп калабыз, дуслар. Аларны юлларга ашкыныгыз. Алсуап Yıllar uzgan sayın maturaya Saklanırlık bugün kazanam Köpme kurgen gırır başkalama Sınmaz kişiler telef kalaman Tataristan benim tuğan jirem Jelatavul tunğan canımını Şiirlerde tügül kazanımda Karşılarımın her bir tanımına Tülsün günler barı bəxit alır Gazi şəhərime halkıma Tuğan yoxның aşeşillərdə Dəva bula bugün canıma Tataristan benim tuğan jirem Jelatavul tunğan canımını Şiirlerde tügül kazanımda Qarşılarımın hər bir tanımına Sünməsin qıyaşın, sulmasın şəşəklər Matırlıq iləşib bəxitgə dəşələr Min yaşar başqalar Qazanım, qazanım Sınmaz ruhum bilən min sində qalamam Tataristan benim tuğan jirem Jelatavul tunğan canımla Şiirlerde tügül kazanımda Qarşılarımın her bir tanımına Tataristan benim tuğan jirem Jelatavul tunğan canımla Şiirlerde tügül kazanımda Qarşılarımın her bir tanımına Tataristan benim tuğan jirem Jelatavul tunğan canımla Марина Карповны тыңладык һәм май турында дәвам итеп. Май табигать уяна торган ай гына түгел, иң романтик айда минемчә. Мәхәббәт күгәрченнәре урамда ешрак күренә башлый, күп кенә егетләр сөйгәннәренә тәкъдимне дә нәкъ майда ясый. Кемнең пары инде бар, бер-берегезгә тугры булырга, аңлашып, яратышып яшәргә телим. Ялгызларга бу майда насыйп ярларын очратырга ясын. Мәхәббәт телим һәр барчабызга. Һәм тагын бер парлы күгәрченнәре без белән тапшыруыбызны дәвам итәм. Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар. Алар өчен дә пар тортында үткәргән еллар җылы бер хатирә. Бу парның берсе хулда булса, Рамил төгәл фәннәрне яратса, Рамилә киресенчә гуманитарий булган. Рамил шул кадәр төгәл булган ки, хәтта мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган.
Ике югары белеме булуында белмәгәнсездер әле. Соңгы кыңгырауларын да яхшы хәтерлиләр. Зур тормышка шундый ашкына идек диеште алар. Май айында Хайретдиновлар кайнар хитта «Сихерләдең» җыры белән катнаша. Тыңлыйбыз. Сихрләде, сихрләде, серле күзләре. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә, гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизә. Йөрәкәем, йөрәкәем, сине тибә. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Икәү тормыш юлларына барасы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Гөмерлеккә ярымы булып каласы иде. Каласы иде. Хайретдиновларның «Сихерләдең» җырын тыңлап үттек һәм 10-нчы җырга күчкәнче мин дә соңгы кыңгырау мәктәп турында әйтеп үтим әле. Мин Казанның 155-нче татар гимназиясын тәмамладым. Һәм бүген шулай ук ул гимназияны минем Ильяс тәмамлый. Шушы минутларда аларның соңгы кыңгырауы бара. Котлыйм инем. Алдагы юлларың ак, бәхетле булсын. Имтиханнарны уңышлы тапшырырга язсын. Яраткан фәннәремнән мин рус һәм татар әдәбиятын һәм әлбәттә җыр дәресен әйтер идем. Мәктәп еллары сагындыра. Сыйныфташларыма, укытучыларыма зур сәламнәр юллыйм. 10-нчы катнашучыбыз Роман Плеханов Казанның 151-нче номерлы мәктәбен тәмамлаган.
Дәресләрдә тыныш кына утырса да, тәнәфесләрдә укытучылардан кисәтүләр килеп кенә торган аңа. Роман тарих белән инглиз теле дәресләрен аеруча яраткан. Соңгы кыңгырау бәйрәменең ничек узганын хәтерләмим дә буга инде. Беренче классларның матур итеп котлаулары, укытучыларның изге теләкләре генә күңелдә уелып калган дип искә алды Роман. Мәктәпне көмеш медальгә тәмамлаган ул. Ә безнең хит-парадта аның нинди медаль алуын сез генә хәл итә аласыз. Романның акышлардан өйрәнегез тугрылыкка җырышаса, безнең рәсми сайтыбызга рәхим итегез. Оспарына башка акыш яши алмый. Ялгыз калсаң дөнья яме калмый. Тылсымнарга тиң бит алар мәхәббәте. Сакланырлык Ходаемның бу рәхмәте. Акышларның мәхәббәте. Таң калырлык җырларга да күчкән хисләр. Сокланырлык тормышларның елгасында йөзәр өчен тыю кирәк, аңлау кирәк, сөю кешен. Хыянәтне белми алар баракышлар. Мәхәббәткә киртә түгел салкын кышлар. Алар кебек бер-береңне яратырга, тирә-якка бары шатлык таратырга. Алкышларның мәхәббәте таң калырлык җырларга да күчкән хисләр. Сокланырлык тормышларның елгасында йөзәр өчен тыю кирәк, аңлау кирәк, сөю кешен. Тыю кирәк, аңлау кирәк, сөю кешен. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Тур эфирда кайнар хит-парадыбыз ахырына якынлашты. Рекламага кадәр без 10 җырны тыңладык, сезнең тавышларыгызны күзәтеп бардык һәм җиңүче булып Роман Плеханов ачыклана. Котлыйбыз, әфәрин, сез беренче. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе атнада ай җиңүчесе ачыкланачак. Лидерлар өчлеген сез атна дәвамында үзгәртә аласыз, барысы да сездән тора. Әмин Айсулу Габдинова, сезгә матур яллар, кәйфегез шәп булуын телим. Һәм әлбәттә чыгарлыш сыйныфларны соңгы кыңгырау бәйрәме белән котлыйм. Мин сезне яратам. Пока-пока. Кайнар хит, Болгар